Assalamu alaikum muhterem din kardeşlerimiz. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin bir hadisinde şeşkeler olar cennetten, roza şeşkeleri olar cennet çiçekleri deyilgen. Beringe tim jumga gününde dostlarınızga, tuğanlarınızga, opalarınızga, singilleringizge şeşekler bule gittigiz. Çünkü bulek biru ul bik zor savap. Alarını şatlandırırga gerek. Ana şuşunday motor buketlarını, şeşeklerini icad etişek kişiler de bar bit. Bugünkü tapşırığımız olar hakkında. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem özünün bir hadisinde yurtlarınızı, ilerigizni şeşekler bilen bizegiz. Çünkü şeşekler yaxşı keyif hem şatlık getire degan. Hadislerinin birisinde Peygamberimiz Muhammed ona şeşek beylemleri getirgende her vakit şatlangan deyile. Ul öz davamçılarına ayta: "Roza motorluk hem kamillik simvolu. Min barlıq kişilərinin də bu motorluqlarını anlauların hem öz xılıqların kamilleştirge umtuluların dilim degen. Gül şişeklerini kim gine yoratmayken, hoş hislere, gözlerge rahatlık bire allı gülli tislere." Elki rayonu Tatar Birnay avlunda tuğub isken Gülnaz şişekler yardımında kişilerini şatlandırga, olarga yaxşı keyif bile getirge tırışa. Benim deveni var idi. Olu yaşta ölüp gitti ol. Ул намазлар укыйды, ул һәр вакыт әйтә торган иде. Менә гөнаһ. Нәрсә булса да бөтен әйбергә гөнаһтыр. Без аны бик кылакка алмыйдык. И мин авыру булгач, минем гел кызык иде. Ни өчен? Рәхмәт. Ни өчен бөтен әйбер гөнаһ? И теге мин авыру булгач, миңа бик кызык иде. Менә әгәр Аллаһ Тәгалә бар икән, дип әйтәйдем мин дәвәнигә. Ни өчен ул мине, шундай несовершенный итеп яраткан дип әйтәйдем мин дәвәнигә. Ул миңа әйтә торган иде. Балакаем ул сынау, ул теге без бит инде аны миңа наказание дип аңлыйдым балалыгым белән. Ул миңа генә әйтә торган. Балакаем ул сынау, и сиңа аның өчен Аллаһ Тәгалә ишекләрне ешрак ачырды яйды. Мин дә зур еллар үткәч, 19 яшьтә бер әби Коръән сатып утырай. Татарча. Мин улай бигә мәтә минем тәхәрәтем дә мөмкинме мин Коръәнне сатып алам. Ул миңа аны сатты. И шуннан кирдем әкренләп мин исламга. Флористикага кергәндә ислам миңа тоже теге бик нык ярдәм итә дип саныйм мин. Чөнки Аллаһ Тәгалә матур, һәм матурлык һәр әйбердә флористика бик матур шөгыль. Әле матур шөгыльдән дә бигрәк авыр шөгыль физически. Һәр эшнең, һәр һөнәрнең үз кагыйдәсе, үз нечкәлеге. Кеше нинди генә һөнәр иясе булмасын, уңышларга ул бары тик тырышлык, хезмәткә бирелгәнлек нәтиҗәсендә генә ирешә ала. Гөлназ эшенең уңышы башында да тырышлык ята. Миңа бик ныгышый, миңа кыен булган очракта да мин үзем элекке мин алай эшләмәс идем бәлкем. Хәзер мин үземә әйтәм, сиңа менә бу бер кыен икән, син аны или бирәкшән сорыйсың, ярдәм итмәсең микән дип, или ул әйберне эшләп торасың. Мин мәсәлән бик нык миңа авыр булганда, мин Аллаһ Тәгаләдән гафу үтенә идем. Чөнки барыбер без теге сознательно, подсознательно безнең барыбер гынаһларыбыз күп дип саныйм мин гафу үтенергә тырыша идем. Мин теге диндә бик совершенный түгел, мин динне үз беләм, но миңа алай җиңелрәк. Миңа аны тыеп, менә ул бар дип, аны тыеп яшәргә җиңелрәк. Мәсәлән, ниндидер рисковать иткән вакытта да мин уйлыйм, Аллаһ Тәгалә калдырмаячак әле мине дип. Күпләр күрмәгәнне күрә белә, шешәкләр ярдәмендә. Бар кеше дә матурлыкка мохтаҗ. Адам баласы һәр даим табигатьтән үзенә илһам ала. Шулай булгач, бу һөнәргә ихтыяҗ бүгенге көндә дә шактый зур. Замана флористлары шешәкләрдән гөлләмәләр ясау белән генә шөгыльләнми. Алар интерьерлар, төрле предметларны да шешәкләр белән бизи. Мисал өчен, туй, туган көн һәм башка шундый бәйрәмнәрдә аларның эшләрен күреп сакланып була. Мәсәлән, вакыт ул төс түгел. Кара төстә ул төс түгел. Бөтен калган төсләр ул төс. Минем өчен, мәсәлән, бүгенге көндә ак букет ясыйм икән мин. Букет, кстати, бар ак. Ул ак һәм берничә оттенокта. Төсле букет ясыйм икән, инде мен анда карыйм контрастларны, карыйм растяжканы, карыйм теге звучаниены, карыйм часы Фибоначчи диләр, часы Фибоначчи. Ул минем өчен бик нык кызык һәм бик нык теге мин яратып эшлим. Яратмасам, минемчә аны эшләп булмый. Ул
Бүле кителгән чәчәкләрдә, букетларда да иң мөһиме ярату торадыр. Бүгенге көндә бар мин аларны әйтәм истәп дип. Истә заказчиклар алар килә дә бәясен дә сорап тормыйча, менә бу букет тип сорый. Ул опять-таки бер оттенкны, мәсәлән, затемнен ителгәнгә хәтлек букетлар. Ул хәзер теге модада дип инде даль моды. Кайсы кешегә кирәк гадилек? Ниндидер, мәсәлән, 15 роз. Ул гади дә теге классика жанры дип әйтик, инде классика жанрында. Гөлназ Сагыйрованың кулыннан килмәгән эше юк. Булдыра алмам, килеп чыкмас дигән сүзләрне белми ул. Эшләсәм җиңәрлек, тотынсам башкарып чыгарлык булсын дип яши. Гөлназ физик мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр арасында узучы Обилимпикс бәйгесендә катнашып, 2018-2020 елларда зур уңышларга ирешкән. Чемпионатта катнашуым ул тагын бер зур история. Ул минем тормышымдагы 3 елга сузылган, минем өчен бик мөһим булган тормышымдагы юл. Чемпионат ул Обилимпикс иде. Мин 20-нче елның чемпионкасы Россияның. Мин авыр бирелде дип әйтим, юк, авыр бирелмәде. 17 сәгать тренировкалар, кайсы вакыт айбетсезда, ниндидер җиңү хисе, ниндидер синең арттагы тренерларыңа рәхмәтлек хисе, синең арттагы сиңа бит ышаналар. Менә сине бастыралар икән чемпионат юлына, син ул бит инде спорт, синең өчен сине ышаналар, и син берничә таланы подвайт итәргә тиеш түгел кебек. Ул чемпионаттан соң мин 2 ай үземә килә алмадым. Мин җиңдем. Менә ул груз төште, җиңүендә җиңдем. Мин бушлык калдым. Менә җитмәде ул тренировкалар, шул ук дорогой, теге кыйбатлы голландский чәчәкләр, экзотика. Без обычно салоннарда улар безнең тренировкаларда ул бик нык күп иде. Без аның бәясен санамый беркайчан да безгә бәрәбезме, без ул чәчәкне алабызмы, без аны сатмыйдык. Без һаман шул тренировкалар иде, анда композиция, ул композиция монда түгел. Ул инде зур масштабный, ниндидер вазаларда, букетлар, зур каркасларда. Минем өчен ул бик нык мөһим тормышымдагы юл. Бүгенге көндә дә әле мин аны алып барам үзем белән. Килеп чыкмаган вакытлар юк дисәң дә. Менә минем юк. Мин бик нык укыдым бит. Мин һәр вакыт әйтәм, һәрбер профессиядә, һәрбер шөгыльдә кеше укырга тиеш. Кеше басып торырга тиеш түгел. Мәсәлән, мин бүген кирдем ди урамнан флорист бул. Мин нәрсә эшли алачакмын? Ул теге спираль рәвешендә, үтендә техника спирале, букетта һәрбер букет ул техника спиральдә. Анардан кала мин бөтен бер нәрсә эшли алмаячак. Укырга кирәк. Аны күп кеше аңламый иттер. Теге саморазвитие бик мөһим һәр кешенең. Сәләттә булырга тиештер инде ул. Сәләттән микән ул? Миңа каршы сәләт ул 1%. 99% ул синең тырышлыгың һәм ул синең белем алуың. Бүгенге көндә белем алу урыннары күп. 2018 елда тегүче һөнәре буенча Обилимпикста катнаша. Татарстан буенча беренче урынны яулый. Укытучылары аңа визаж буенча да үз осталыкларын күрсәтергә киңәш итә. Кыз монысында да югалып калмый. Татарстанда алтын, Россия буенча бронза медаль яулый. Тагын бәйгегә чакыралар. Бу юлы флористика буенча үз осталыгын күрсәтергә алына. Тренерлары максатын алдан ук куя. Җиңәрлек ирәнегез дип. Көненә 17 сәгать шөгыльләнү бушка китми. Гөлназ монда да җиңә. Аны Россия җыелма командасына алалар. Флористика эше үзенә дә ошап китә. Яңадан укый, чәчәкләр турында күп өйрәнә. Бүгенге көндә ул матур чәчәк бәйләмнәре белән күпләрне сөендерә. Минем әти бик нык яратып үстерде мине. Онда шуның хәтлек кыз балага ярату көчле иде. Мин аны әйтеп бетермәслек ул. Ул хәзерге көндә дә ниндидер җип кебек тора. Мин әтигә бик нык рәхмәтле. Мин бер кайчан да әти авызыннан кызым сиңа ярамый юк дигән иш. Ул алай булган очракта да мин ниндидер избалында булып үсмәдем. Мин аңа бүгенге көндә дә шундый рәхмәтле. Ул теге синең кызым матур дип әйтә иде. Мен бик часто әле бүгенге көндә дә кайткач әйтергә мөш. Кызым матур сиңа. И ул мине үстерә, ул мине канатландыра. Ул бер кайчан да мине синең булмаячак дип әйтми. Теге әни барыбер приземлять иткән вакытта да, әзрәк кызым туктале, болай булмый бит әле ул синең булып чыкмаска мөмкин дигән вакытта да, мин әйтә, юк, кызым, синең менә именно синең булып чыгара тиеш. Ул минем белән горурлана, ул минем белән сыклана, ул миңа аны бәйнәп гел әйтә. Быел әти авырды, мин
тагын да ныграк әтинең кирәклеген аңладым. Бу тормышта әти менә дингә килгәндә, әти каршы иде минем диндә булуымны. Бүгенге көндә ул үзе азан әйтә, үзе намаз укый. Мин аңа бик сөенәм, бик шатмын. Минем әни һәрбер журналга язалар, мен бит инде күп яздылар. 20-нче елда гомумән күп яздылар. Ужас иде ул. Мин һәр көн яны һәрберсенең битен саклап тора инде ул теге кадерле, ниндидер кадерле әйбер кебек. Но вообще мин тормышта бер әйбер аңладым. Бу 2 елда кешенең мөһимрәк, менә кадерлерәк әйберләре бар, ниндидер отношение, ниндидер, белмим, акчаның кадерен белсәң, син күп мөһим әйберләрне югалтасың каршыңда. Миңа күп әйберләр мөһимрәк. Мәсәлән, миңа отношение, минем флористлар, дусларым флористлар күп, и миңа аларның белән отношение мөһимрәк, чем анда ниндидер мин заказдан ниндидер акча аламын. Әгәр дә Аллаһы Тәгалә үзе яраткан кешенең әҗер савабын дөньядагы һәм җәннәттәге дәрәҗәсен күрсәтергә теләсә, ул аңа төрле сынаулар җибәрә. Әгәр дә кеше шушы сынауларны Аллаһыга шөкер итеп һәм риза булып узса, ул Аллаһы Тәгаләнең сөекле кулына әверелә һәм аның рәхмәтенә якыная. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям шулай ди. Аллаһка ышанучы кеше аның ярдәмен һәр даим тоя. Гөлназның да авыр чаклары күп була, ләкин юлларында һәр вакыт яхшы кешеләр очрап тора. Лилия ханым шундыйларның берсе. Бик нык ниндидер проблемный вакытта, без инде ул вакытта Лилия апа белән таныш идек. Минем коммерческий флористика менә как раз бу салоннан башланды. Ул бүтән территориальный бүтән җирдә иде. Мин Лилия апа килдем дә, Лилия апа миңа мин финансовый авыр вакытым, син миңа ярдәм итә алмассың. Ул миңа шундый көлеп кенә, әлбәттә эшләм инде диде. И мин аңа бүгенге көндә дә шундый нык рәхмәтле. Ул мине коммерческий флористика кертте. Ул теге безнең обычный гади привычный букетлары, привычный композициялар бит. Мин конкурсный флорист буларак коммерческийның ягын флористиканы гомумән аңламыйдым. Мәсәлән, миңа кирәк иде шундый объем зур букетлар. Гөлназны миңа бер ханым рекомендовать иткән иде. Мин аңа шалтыраттым да, ул минең белән бик теге каты итеп, шундый сөйләште. Мәйтәм, конкурсный флорист минем белән эшли алмаячак, мәйтәм. Мин недостойным аңа мондый кешене. Даже шулай дип, даже теге үземә представлять иткәнем. Аннан соң аралашып киттек, мин аны чакырдым салонга, мәйтәм, әйдә килеп карагыз инде, мәйтәм. Әле элек теге шулайрак сөйләшәйек бит инде. Аннары сөйләшкәч, мәйтәм, юк. Бик ни, әйбәт кыз икән, әйбәт эшләп була икән дип, шайтып эшләп киттек танышып. Лилия ханым башка һөнәр иясе булса да, чәчәкләрне ярату хисе аның тормышын үзгәртергә мәҗбүр итә. Тормыш иптәшенең хыялы да чәчәкләр үрчетү булганлыктан, алар зур эшкә алыналар. Аллаһы Тәгаләнең ярдәмен дә гел тоеп торалар. Мин гомумән инженер профессия буенча. Ә минем ирем, алар гаиләсе белән 45 елдан да күбрәк чәчәк белән шөгыльләнәләр. Миңа шундый тәкъдим итте. Чәчәк белән бәйләмнәр ясап карыйсың килмиме дип инде. Мин ризалыгымны бирдем һәм ул мине флористик курсларга җибәрде. Мин бер флористта укып чыктым частно һәм бер салонга кирдем эшкә. Шуйттырып әкрен генә белдем инде бу эшне. Һәм бер көнне biz bu zdaniyada түгел идек, biz икенче зданиядә ирем белән кирдек тә, Ибрахим аның исеме. Кара әле, әйдә менә монда ачып карыйк әле ди. И безнең менә байтып, икебезнең дә шолкнулы шикелле. Һәм без директор белән барып сөйләштек, Аллаһ Тәгалә шундый менә ачты, юлны ачты, субханалла. Директор да риза булды, урыны да булды, чәчәкләр дә табылды, менә субханалла закрутилось, завертелось, менә машалла. Шуайтырып башлап киттек. Минем бик кулларым опускаться иткән иде инде, төшкән иде инде. Мин әйтәм, Аллаһ Тәгалә белән сөйләшәм инде, әйтәм, Аллаһ Тәгалә, мин теге тартмыйм бу эшне, миңа әйтәм бик авыр. Шуннан бер конкурста социаль челтәрләрдә мин участвовать иткән идем. Анда чәчәк разыгрывать итәләр иде. Шунда онытқанмын да инде мин аны турында. Бер заман миңа язалар. Сез чәчәк выиграли дип. Мәйтәм, субханалла, анда
Так, ялганламастан, бір коробка роза иде. Анда 4 пачка, так, 100 роза мен выгрылайын деймі. Мен айтам, міне, Аллах Тағаланың поддержкасы бұл. Yok Лилия, эшлейсің, бұлдырасың деп, мен өзімше шуайтты бағана неттім енді міне. Мен Аллах Тағаланың көңілін білен ізлейдім. Мен аны аңламайдым, мен аны динне бик алай білмеймін, біліштірмейдім. Мен ойлайдым, сен намаз қойсан кен, сен изге болырға тейш. Қойайын мұнда 19 яшқа жетіп, анда бетенде изгелік. Мен білен шулай деп қабыл етейдім. Мен бүгінгі күнде де шай деп қабыл етем. Еуқты қатын қызыны көрсем, менің үшін ол нендедір шисталық, олиха, нендедір честность кебек ішінде. Ондайлар да көп. Бүгінгі күнде деге достарым арасында да, коллегаларым арасында да динде болғандар көп. Бүтен динде болған танышларым да көп. Мен олар білен де ортақ тіл таба алам. Мен бір қашанда өзімнің динімні әйтмеймін. Менә сен дұрыс эшләмсең. Минем өчен һәр кешенең ул ниндидер вакыт килә, и ул вакыт үзенеке. Мен кемнеңдер ул 33-тә, кемнеңдер ул 18-дә, кемнеңдер ул 5 яшьтә. Минем ул вакыт булгандыр менә шул 19 тирәсендә, 20 тирәсендә. Мен Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтле. Ул мине үзенең барлыгы белән, менә ислам дине белән ул мине тынычландыра. Ул иң беренче духовное состояние. Аллаһ Тәгалә мине сыны икән, мин аны үтә белергә тиеш. Тормышымнан зорланмыйм. Акрын гына булса да үз аягымда йөри алам. Күзләрем күрә, колагым ишетә. Иң мөһиме, янәшәмдә мине якын итүче кешеләр күп. Алар көчле булырга ярдәм итә Гөлназ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aziz muhtaram din kardeşlerim, assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Günlerimiz hayırlı hem mübarek olsun. Şimdi biz bugünkü aktual temalar dip etemiz. Aktual meseleler arasında bir küp ata-ana hakkı turunda, әниләр турында сораулар килә мәчете безгә, әбиләр, абыстайлар, абыйлар, апалар сорыйлар. Менә Пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаху тәгалә алейхи ва саллям хәятләре янына бер көнне сахаба килә. Әйтә: "Я Расулаллах, эй Аллаһның Расулы, мин башта кемне яратырга тиеш, әтимнеме, әниемнеме?" дип сорый. Әйтә: "Башта ди әниеңне" дип әйтә. Аннан соң ул сахаба янә дә сорауын дәвам итә, икенче мәртәбә сорый: "Эй Аллаһның Расулы, аннан соң кемне яратырга тиеш?" дип сорый. Расулуллаһ саллаллаху алейхи ва саллям янә дә әйтә: "Әниеңне" дип әйтә икенче мәртәбә. Янә дә бераз вакыт узганнан соң шул ук сахаба шул ук сорауны өченче мәртәбә сорый. Әйтә: "Я Расулаллаһ, инде аннан соң кемне яратырга тиеш?" дип сорый. Һәм инде Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам хәятләре янә дә әниеңне дип әйтә, 3 мәртәбә әниеңне дип әйткән була. Һәм янә дә ул шундый сахаба була, сорауларын күп сорарга яраткан, һәм инде янә дә 4нче мәртәбә сорый: "Я Расулаллаһ, аннан соң кемне яратырга тиеш?" дип сорый. Һәм Расулуллаһ саллаллаху алейхи ва саллям хәятләре әйтә: "Инде аннан соң ди әтиеңне" дип әйтә. Менә җәмәгать, инде әйтәсем килә, әниләр хакы, әниләр турында сөйләшкәндә дә, әтиләр турында сөйләшкәндә дә без бу мәсьәләгә бик мөһим итеп карарга тиешле, чөнки бүгенге көндә инде әниләрбез бик шундый сораулар белән киләләр: "Хәзрәт, менә балаларыбыз ничектер безне тыңламыйлар, ничектер безгә каршы чыгалар, әтиләренә каршы чыгалар" дип шулай мөрәҗәгать итәләр. Менә хәзрәт инде безгә нишләргә дип шундый сорау бирәләр. Менә җәмәгать, сезгә Пәйгамбәрбезнең хадисе: "Безнең җәннәтебездә, хәтта Коръән әйтә, безнең җәннәтебез безнең әниләребезнең аяклары астында. Вәлә тaqul уффин", әниегезгә, әтигезгә ди, уф дип тә әйтә күрмәгез. Уф дип тә әйтә күрмәгез үзегезнең әти әниләрегезгә дип безгә Коръән әйтә. Хәтта алар ди картайган вакытта алар алдында үзегезнең рәхмәт канатларын ди алар алдында җәягез һәм аларга мәрхәмәтле булыгыз дип әйтә. Менә безнең бүгенге көндә инде әниләребезгә, әтиләребезгә игътибар бигрәк тә шулай итеп без мусламаннар буларак, без инде дини мубин исламда булып, менә шул Аллаһ Тәгаләнең
законнарына карата, Коръәндә язылган аятләргә карата, Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам хәятләренең безгә әйткән хадисләренә карата без шулай мөгамәлә кылсак, инде без бик тә бәхетле булырбыз. Шуңа күрә менә әниләребезнең аяклар астында җәннәт дип әйтә. Дөрестән дә әле уйланыйк әле, дусларым, кардәшләрем, апаларым, абыйларым, кардәшләрем, сеңелдәшләрем. Без бүгенге көндә менә әниләребез, әтиләребез безне үстерделәр. Төннәр буе җыкламыйча әтиебез безне үстерде, әниебез төннәр җыкламыйча, үзе ашамыйча безне ашатты. Менә без балалар инде олылайдык. Әле һаман да әти-әниләр безгә шөкрана кылмаучы, әти-әниләренә рәхмәт әйтмәүче балалар бар җәмәгать. Бу бик аяныч. Чөнки белеп торыгыз, бер көнне без дә картаячакбыз. Biz bir künne şul uq rəvişkə düşəcəkbiz, əgər də ul əti-ənilərimizin, dəvətilərimizin yaşlarına xətlə jitsək, bir künne biz də şunday aqsaq bulaşaqbız bəlkім tupal bulaşaqbız, bizgə də müğamələ nişik qılınır ikən deyib, biz özümüzgə sırara tişlə. Şuna görə, mənə indi biz Allah Teala'nın rəhmətini ümid edib, hətta əgər də əti-ənilərimiz İsən bulsalar, Allah bilən birgə bulığız dey. Allah bilən birgə bulığız. Həzrət, min özüm Qazanda yaşayım, əniyim Irak şəhərdə yaşayıb, başqa şəhərdə yaşayıb, bizgə hətta şunday cavab birələr qaybir qardaşlarımız. Aytamiz, telefon bilən şaltıratığız, əniyim, nə xəllər, birər ihtiyacın barmı, birər yardımın kirakmı, davru kirakmı, nəsə kirakmı deyib, sırağız əniyigizdən, ətiyigizdən. Əgər də əti-əniləriniz isən bulsalar, birgə bulğuz. Əti-əniləriniz bilən birgə bulğuz. Əgər də əti-əniləriniz indi vəfat bulğan bulsalar, Allah bilən indi duada yenə də birgə bulğuz, Allahını duadan taşlamağız. Allah'a mərhəmətli bulğuz. Nişik biz Allahını iskətişəbiz, nişik biz Allah'a dua qılabız, bir künni bizning o'rnimizda da bizning balalarımız şulay etib bizni iskə alacaqlar. Bizni şulay ihtiram itəşəklər. Şuna görə cəmaət bir qaçan da unutmayıq. Bir künni bizgə də qartlıq kiləşək, bir künni biz də indi tufraq bulaşaqbız. Əmmə lakin şul mizgillərini iskə alıb, indi əti-ənilər bizgə də ələ isən bulsalar, Allah'a matur müğamələ qılıb, Allah'a ihtiram bilən indəşib, ətiyim, əniyim deyib indəşib, Allah'a özünün xürmətini kürsətib, şulay yaşarga Allah Teala hər başçılarımıza da nasib həm məsar qılsın, həm bizgə layıqlı rəvişdə yaşarga, dini mübini İslamda yaşarga, Peyğəmbərimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi və səlləm həyatlarının sünnəti boyunca yaşarga nasib həm məsar qılsın. Və aquli qavli həzə, əstəğfirullah li və ləkum və lisayiril cəmaətil muslimin əcmain, innəhu huvəl ğafurur rahim.